Этот год особенный для нашей страны. 80 лет назад советский народ одержал великую победу, которая навсегда останется символом нашей национальной гордости и воинской доблести. В знак нашей безмерной благодарности всем, кто ценой своей жизни отстоял нашу свободу и независимость, кто подарил нам мирное небо, мы посвящаем следующую часть нашего концерта. Пусть эти песни и стихи станут нашим скромным вкладом в вечную память о них. Встречайте, детская группа «Каяш-Думлары» с песней «Говорят, солдатом был». Soğukkan soğuş, көпме ащы язмыш, көпме көз яшьләр юлында, җимерелгән тормыш туллык авырлыгы, һәр гаилә татыган ул чорда, ачлы туклы яшәү, җитмәүчелек, авыр югалтулар барсында, һәркем үзе ашап үткән, илебезгә килгән авырлыкны барлык халык бергә күтәрә. Ниһаять, 45-нең ясы, бөек җиңү, күз яшь аша шатлык тарала. Менә бүген балам кайтыр дигән өмет туа һәрбер анада. Кемдер кайта, кемдер тарихларга кирип югала. Юк, югалмый, хәтер саклый, күчеп буыннардан буынга. Җиңү яулаучыларга